Hürmetli televizor караучылар, bu minutlarda biz sizning qutlov xatlaridan tuzilgan Jirli bo'lak deb isimlangan muzikal topshirig'imizni boshlab jiberamiz. Ham men qo'lima birinchi qutlov xatni olam. Ulu Kibasha o'g'lida yashovchi aniyimiz Musina Toliya Mirzakram qizina 17 mart kunni 80 yosh to'ldi. Bizning uchun bikda qadrli bo'lgan hurmatli aniyimiz. Сиңа qurishday tozalik, yaxshi kayf, isanlik, sog'lik tilaymiz. Biz seni cheksiz hurmat etamiz, shin ko'ngildan yoratamiz. Izgi tilaklardan, nozli so'zlardan boshqa topib bo'lmay zotli bilakni. Bizning uchun bikda qadrlisin, bikda yaqin, bikda kerakli. Aniyimizning turmush yo'li bik qatlovli bo'ldi. Yoshli to'l qolib, biz 5 bolani bilimli etib, uli turmush yo'lina bostirdi. Biz сиңа bik rahmatlimiz әни. Turmush yo'lында аңа балаларын да югалтырга туры килде. Ул 2 улын соңгы юлга узатты. Ләкин әниебез үзендә алга таба яшәргә көч тапты, бирешмәде. Бүгенге көндә ул балалары, оныклары, оныкчыклары арасында тормышыннан тәм һәм ям табып яши. Кул эшләре белән мавыга, матурлыклар тудырып, безне сөендереп яши. Аның иҗатының шиге юк. Әниебез шигү, тегү, бәйләү белән яшьтән үк мавыккан. Кул машинасында пәрдәләр, кашагалар чиккән. Мәктәптә укыган вакытта ук ул кияүгә чыгучы кызларга бирнә әзерли идем дип искә ала. Аның кул эшләренең төрлелеген санап бетерерлек түгел. Без аңа бик сокланабыз һәм горурланабыз. Туган көнең котлы булсын, әниебез. Узак еллар ясын яшәргә, кочагыңа безне кысып алып, балам диеп, сөеп дәшәргә. Биргән киңәшләрең әниебез гомер буйларына барырлык. Кылган яхшылыгың өчен рәхмәт, телибез без сиңа сабырлык. Язлар кебек нәфис, җылы да син. Безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак та син маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Изге теләкләрдә үстергәнсең. Кабул булды әни теләгең, рәхәт яшә. Без дә бит янәшә, сау сәламәт, типсен йөрәгең. Иң изге теләкләр белән кызларың Гөлия, Наилә, Гөлшат, кияүләрең, оныкларың, оныкчыкларың дип нокта куела тәбрикләү хатыбызга. Әлбәттә, без дә сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Гомернең озынын, саулыкның ныгын телибез. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп яшәгез. Рәхим итеп кабул итегез. Яңа җырларның берсе. Кулларыбызны җәләми узлар. Бәйрәм белән! Газан! Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларым, оныкларым, туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын
жырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләрнең моторларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләрнең моторларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, без Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк дип исемләнгән тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, чираттагы котлау хатын укуга күчәбез. 16 мартта безнең әтиебез Миннеханов Әмир Миннехан улына 85 яшь тулды дип башланып китә котлау хатыбыз. Кадерле, яраткан әтиебез, сине юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, аталарча кайгыртканың, гадиллеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Син безнең өчен бик кадерле. Киңәшчебез һәм яшәү өлгебез. Кешеләргә ихтирам белән карарга һәм үз урыныбызны табарга өйрәттең. Син тормышыңда зур уңышларга ирештең. Яраткан эшеңдә хөрмәткә лаек. Район советы депутаты, республиканың ат казанган агроном исеме һәм күп грамоталар алган, әти. Без синең белән бик нык горурланабыз. Кадерле әтиебез, алдагы гомер елларың иминлектә һәм шатлыкта үтсен. Без сиңа сау сәламәт булып, күңел тынычлыгында яшәвеңне телибез. Балаларың, оныкларың, әниебез белән бәхетле тормышта гомер ит. Юкка гына әтиләрне имәнгә тиңләмиләр. Гаиләнең баганасы һәм терәге әти диләр. Халык әйткән бу тапкыр сүз туры килә, әти, сиңа. Ярый әле синдәй уңган, әти насип булган безгә. Нишләр идек бу дөньяда, син булмасаң яныбызда. Барысы өчен чын күңелдән рәхмәт сүзе җаныбызда. Иң изге теләкләр белән әниебез Рәфидә, кызың, улың гаиләләре, оныкларың һәм оныкчыкларың диелә. Хөрмәтле Әмир әфәнде, юбилейгыз котлы, мөбарәк булсын. Балаларыгызның, тормыш иптәшегезнең барлык теләкләре дә чынга ашсын. Sabır idik, eligine belki. Ni arada yağızdan ışkan bize niyeti. Işırdık da unutuyuk, bugün de bala diysiz. Yaşagenşe biz dip kanat, yaşagenşe biz dip kanat, kağa turgansız bitsiz.
чагы бар, сездән көчләр алабыз. Вакытлары җитми диеп, киянләнгәнегездә. Сезнең кадәр булмасак та, сезнең кадәр булмасак та, сез дип янарбыз без дә. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшәсәм иде Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең музыкаль тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Чираттагы котлау хатын тыңлар өчен без зәңгәр экраннар каршына якынрак Бахманова Фәния Җәмил кызын чакырабыз. Олы Шыңар авылында яшәүче Бахманова Фәния Җәмил кызын 80 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, кадерле әбиебез. Юбилеең белән тәбрик итеп, бары бәхет сиңа телибез. Үткән тормыш инде шаулап узган, алда булсын тыныч көн дибез. Тыныч көннәр бирсен сиңа Ходай, сызламасын аяк, кулларың, балаларың, оныкларың белән матур үтсен гомер юлларың. Рәхмәт әнкәй гомер бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Кадерледән кадерле әниебез, кадерле әбиебез. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, ак бәхетләр, имин тормыш, күңел тынычлыгы безгә ныклы терәк булып, узын гомер кичерүеңне телибез. Сиңа булган рәхмәтебезне, күңелдәге изге теләкләрне сүзләр белән әйтеп бетереп булмас. Синдә булган сабырлык, тырышлык, кешелеклелек кебек сыйфатлар һәркемне сокландыра. Киләчәктә дә өебезнең яме, тормышыбызның күрке бул. Саулык, сәламәтлек белән, күңел тынычлыгында һәр туасы көнгә куанып һәм яңа өметләр баглап, исән имин яшәргә язсын. Син безгә җылы кояш кебек кирәк. Ходай биргән гомереңне тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә яшәп үткәт. Безгә эшләгән изгелекләрең үзеңә меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Балалар игелеге, оныкчыклар куанышы күреп яшәргә язсын сиңа, кадерле әниебез. Котлы булсын әни туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен синең алгы көннәрең. Фәрештәләр һәр чак юлдаш булсын, бәхет булсын һәр чак яныңда, үтәр юлың сикәлтәсез булсын. Изге дога йөртсен юлыңда. Таң җилләре искән минутларда, көн туганда якты нур булып, йөрәгебезнең җылы рәхмәтләре барып җитсен сиңа гөл булып. Иң изге теләкләр белән кызларың, улың, кияүләрең, киленнәрең, 7 оныгың, 9 оныкчыгың дигелгән.
Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклап, яратып, хөрмәт итеп яшәгез.